Шәле авыл җирлегендә 2020 елда авыл урамнарын төзекләндерүне дәвам итәргә планлаштыралар. 3 ел эчендә үзара салым җыю программасы буенча 6 километр юлны вакытташ белән түшәгәннәр, 5 миллион сум акча сарыф ителгән. Барлык юллар озынлыгы 45 километр тәшкил итә. Шулай ук монда хисап җыелышы кысасында киләчәк парк концепциясе буенча да сөйләштеләр. Авыл халкы районда активлык күрсәтеп тавыш бирүдә катнашкан. Шуңа күрә быел монда республика программасы буенча ял итү урыны булдырылачак. 3 зона каралган: балалар өчен пикниклар һәм тыныч ял өчен воркаут урыны. Барысы да 15 сотый җирдә урнашачак. Богородск авыл җирлегендә яшәүчеләр шулай ук актив булганнар. Быел аларда яңа парклы булачак. Алмагач бакчасы дип аталган ял урыны төзелер дип көтелә. Хисап җыелышында 16 сотый җирдән артык паркның концепциясе буенча фикер алыштылар. Төзелешкә 16 миллион сумнан артык акча республикадан күчәчәк. Также, конечно же, планируется обильное озеленение этой территории дополнительное и установка между детской площадкой и фестивальной площадкой в центре, то есть в ядре большой елки для проведения зимних мероприятий, связанных там с Новым годом, с Рождеством. 4 февральгә кадәр халык тәкъдимнәрен юллый ала. Паркларның проектлары аларны искә алып ясаячаклар.